Исәнмесез, балалар? Hello, my dear friends. How are you today? Әйдәгез бүгенге эшчәнлегебезне башлыйбыз. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see you. Children, look. Балалар, карагыз әле. Бүген безгә яңа кунак килгән. Әйдәгез аның белән танышабыз. Hello, who are you? What's your name? I am a dog. My name is Jack. Әйе, балалар, бу эт. He is very sad. Аңа бик күңелсез. Бәлки аның уйнарга дусты юктыр. Әйдәгез Джекны үзебезнең күңелле ишек алдына чакырабыз. Анда нинди хайваннар яшәгәнен, алар ниләр эшли белгәнен күрсәтәбез. Let's go to the farm. Рәхим итегез безнең ишек алдына. Welcome to the farm. Look, what can you see? Әйе, ишек алдында төрле хайваннар бар. Без бүген аларның исемнәрен инглиз телендә өйрәнербез. Listen carefully and repeat after me. This is a cow. Cow. This is a horse. Horse. This is a sheep. Sheep. This is a goat. Goat. This is a pig. Pig. This is a cat. Cat. This is a rabbit. Rabbit. Good for you. Булдырдыгыз, балалар. Алар барысы бергә йорт хайваннары дип атала. They are domestic animals. Балалар, безнең яңа дустыбыз Джекның кәефе бераз күтәрелде ахры. Әйдәгез аңа тагын да күңелле булсын өчен, без аның белән уеннар уйнап алыйк. Ишек алдында тагын бер тапкыр күз салыгыз әле. Барысы да дөресме? Ялгыш әйбер юкмы анда? What is wrong? That's right. This is a fox. A fox is a wild animal. Excellent. Рәсемгә тагын игътибар белән карагыз. Нәрсә ялгыш? What is wrong? That's right. This is a monkey. Monkey is a wild animal too. Good. Next. Look at the picture. What is wrong? That's right. This is an elephant. Very good. Балалар, безнең ишек алдындагы хайваннар бик күп. Әйдәгез аларны бергәләп санап карыйк әле. Let's count how many animals there are on the farm. How many cows are there on the farm? Yes, you are right. There are 4 cows. How many pigs are there on the farm? That's right. There are 5 pigs. How many rabbits are there on the farm? Good for you. There are 7 rabbits. Let's count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Булдырдыгыз, балалар. Әйдәгез Джекның кәефен тагын да күтәрер өчен аңа этләр турында шигырьдә сөйләп күрсәтик. I have a dog. His name is Jack. His head is white. His ears are black. Дусларым, без уеннар уйнап шигырь сөйләгән вакытта ишек алдындагы хайваннар бездән яшеренгәннәр. Let's find them. Әйдәгез бергәләп карыйк әле. Койма артында нинди хайваннар яшеренгән икән? Well done. Дөрес, балалар. It is a cow, a sheep, a cat and a horse. Балалар, үзенә яңа дуслар тапкач, Джекның да кәефе күтәрелде. Карагыз ничек елмая ул. Чөнки аның хәзер дуслары бик күп. Шуның белән эшчәнлегебез ахырына якынлашты. Our lesson is over. Сау булыгыз, дусларым.
Goodbye, my dear friends.